Эфирден алқар вақытта студияда Алсын Риева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Бірінші yüzünü біз 6 июльден башладық. Her күн диярлік шығабыз. Барлығы 14 сплав. Бүгін 12-сі. Шәфқатлілік проекті. Ознақайда су бойлап күймелерді езу ұздан. Данный марафон призывает бережно относиться к природе, осознанно относиться к своим покупкам. Ғадәт ейбірлерге яңаша қараш. Әлмәттә балалар экологик марафонда қатнашты. Я каждый год сюда прихожу и удивляюсь, что организаторы находят все новое, что-то интересное. Аңлы куллану. Әлмәт халқы һәм қунақлары ейбірлерге икенче тормыш бүләк итә. Татарстанның мотор бір пішімағында Ақ елғасы бойында шәфқатлілік проекты бойынша су бойлап күймелерді езу болып ызды. Онда Ознақай районы һәм шәһәре жерлігінде яшәүче сәләмәтлігі яғына мүмкінлігі шиклі граждандар һәм аларны ұзата келушілер қатнашты. Татнефть компаниясы конкурсында қатнашып жеңуге ирешүү нәтижесіне мүмкін болған шара 2026 ел жайына тағын бір яқты бит істеді. Районның инвалидлар җәмгыятендә барысы 840 кеше исәпләнә. Аларның һәммәсе проектта катнаша ала. Бүгенге чара 36 кеше катнашында уза. Мы начали первый сплав 6 июля. Беренче yüзүне без 6 июльдән башладык. Һәр көн диярлек чыгабыз. Барлыгы 14 сплав. Бүген 12-се. Вот у нас сегодня 12 сплав. Живу в себе пока с родителями. Мин әти-әниләр белән Сәпәйдә яшим. Монда 6-мы, 7-ми тапкыр катнашам инде. Шарлавыкны чыкканда бик рәхәт булды. Башкаларны артта калдырып, без алга чыктык. Иң шәбе шул булды. Мин анда командир булып утырдым. Я самый главный командир, я была там. Кунаклар өчен тулы программа әзерләнгән. Иртәнге аш, алга таба инструктаж үтү, аннан соң көймәләрдә йөзү, соңыннан базага кайту һәм төшке аш. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, проект беренче ел гына гамәлгә ашырылмый. Мы проводим этот маршрут не первый раз. Без бу маршрутны беренче тапкыр гына, беренче ел гына үткәрмибез. Ел сайын Татнефть ярдәме белән грант тотып алабыз. Инвалидлар өчен, пенсионерлар өчен, үсеп килүче буын өчен. И для нашего подрастающего поколения. Су юлы Вакыт елгасы исеме астында үтә. Наш сегодняшний маршрут туристический. Бүгенге безнең туристик маршрут Вакыт елгасы дип атала. Ни өчен? Чөнки без ике республика, Татарстан һәм Башкортстан арасында чиктәш. Ак елгасының урнашу урыны бик матур, үзенчәлекле һәм төрлелеккә бай. И много здесь разновидностей. Ак елгасы буйлап йөзү якынча 2 сәгать дәвам итә. Һәм бу вакыт эчендә катнашучылар табигать белән бердәмлекне тоярга, җирле флораның төрлелеген күрергә һәм фотолар ясарга өлгерә. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Каникуллар ял итү өчен генә түгел, файдалы күнекмәләр алу өчен дә яхшы вакыт. Метеор яшүсмерләр клубы белгечләре шулай дип саный. Шуңа балалар өчен будет чиста булачак экологик марафоны оештыра. Аның ярдәмендә алар яшь әлмәтләргә гадәти әйберләргә яңача карарга тәкъдим итә. Внутри. Поэтому бутылка была счастлива. Они дружили со всеми бутылочками. Марафонның театр станциясендә балаларга күләгәләр театр форматында 2 спектакль күрсәттеләр. Беренче куелыш гади пластик шешәнең тормышына багышланды. Яшь әлмәтләр аны сатып алу мизгеленнән алып, табигатьтә йөзләрчә елларга калырга мөмкин булган калдыкка әверлү юлын күрделәр. Ни өчен гаиләдә бер-береңә хөрмәт белән карау мөһим. Икенче спектакль әлеге шәхси теманы күтәрде. Һәм бу очраклы түгел, әйләнә-тирә дөньяга сакчыл караш якыннарны кайгыртудан башлана ди белгечләр. Наш марафон... Безнең марафон балаларның игътибарын әйберләр белән куллануга һәм сатып алулар санын киметүгә юнәлдерелгән. Чөнки һәр сатып алынган әйбер үзеннән соң чүп калдыра. Көн саен бездә утилләштерергә кирәк булган чүпчәр тутырылган зур капчыклар җыела. Әлеге марафон табигатькә сакчыл карарга һәм сатып алулар өчен җаваплылыкны аңларга чакыра. Нужно утилизировать. Данный марафон призывает бережно относиться к природе, осознанно относиться к своим покупкам. Балалар 4 командага бүленеп, тирә-яктагы чүп-чарны җыйды. Бу районны чистартырга да бер көн эчендә күпме чүп калдыруыбызны да күрергә ярдәм итте. Самира Никулинага 14 яшь. Кыз бердән булсак табигатьне сакларга һәм дөнья чиста тотарга җиңелрәк дип саный. Ребят, нужно аны сакларга кирәк. Әни әти белән миңа әйтәләр,
Оның белән Зилә Мусалимова да килешә. Ул өйдә кагаз, пластик һәм пыяла җыю өчен төрле тартмалар яки пакетлар куярга мөмкин ди. Мы недавно с подругами гуляли, буквально на выходных этих. Где-то такой пакет нашли, какую-то еще бутылку большую. И мы просто подошли, взяли и выкинули. Экологик тәрбияне оештыручылар яшь чактан ук бирергә кирәк дип уйлый. Алай балалар мәгълүматны яхшырак истә калдыралар. Шулай ук бу процесста интерактив форматны да куллану мөһим. Мисал өчен хәзер безнең артыбызда балалар җыйган чүпчәргә икенче тормыш белән әйтәчәкләр. Вот нам дали бумагу, фломастер, клей. Я клей, конечно, не взял, но дали палку еще. Наверное, вот так будем насаживать и разукрашивать. Марафонның фәнни блогы күп балалар өчен чын ачыш булды. Аларга инде кулланышта булган материаллардан оптика эффектын аңлата торган уенчык ясарга өйрәттеләр. Белгечләр әйтүенчә, мондый биремнәр иҗади фикерләүне генә түгел, инженерлык күнекмәләрен дә үстерә. Балалар хәтта икенчел шималдан да гаҗәеп әйберләр эшләп була икәнен күрә. Чиста булачак эко-марафоны Метеор клубының экологик юнәлешендә системалы эшенең бер өлеше. Мондый вакыйгаларда катнашу балаларга әйләнә тирәдәге чисталык безнең һәрберебездән башлануын аңларга ярдәм итә. Узган елларда Каракүз скверы аңлы куллану һәм тотрыклы үсеш киңлегенә әверелде. Биредә Кладовка эко-фестивале узды. Кунаклар әйберләргә икенче тормыш бүләк итә алды. Үзләренә кирәк булмаганнар белән алмашты, сатты, икенчел чималны эшкәртүгә тапшырды. Шулай ук экспертлар лекцияләр уздырды. Файдалы гадәтләргә без дә өйрәнеп кайттык. Половина успеха в их выращивании в том, насколько вы остановились с точки зрения уровня почвы. Фестивальның беренче лекциясендә тыңлаучылар Юлия Турайханова методикасы буенча бүлмә үсемлекләрен дөрес күчереп утырту серләрен белде. Эксперт барлык этапларны күчереп утырту вакытын һәм туфрак белән савыт сайлаудан башлап дөрес чыгарып тамырларын кисү техникасына кадәр сөйләде. Для роста корневой системы Тамыр системасы үсү өчен туфракның аэрациясе бик мөһим фактор булып тора. Безгә тирә-яктагы җирдә һава юк кебек тоела, ләкин чынлыкта бу алай түгел. Ундырышлы туфракта 4 фактор булырга тиеш. Бу һава, су, субстрат үзе һәм файдалы микробиотлар. Народной почвы. То есть обязательно в земле должен быть воздух, вода, сам субстрат и еще полезные микробиоты. Мы сейчас к этому перейдем. Эко-фестивальгә килүчеләр кичкенә, ләкин экология өчен мөһим адымнар ясап, киләчәк турында кайгырта алды. Маркетта әйберләр яңа хуҗалар тапты. Кирәкмәгән текстиль һәм икенчел чимал эшкәртүгә җибәрелде. Кладовка – это фестиваль, который в легком и удобном... Кладовка ул кабул итү өчен җиңел һәм уңайлы форматта кешеләргә ниндидер глобаль әйберләр турында сөйли торган фестиваль. Һәм минем уйлавымча, без моңа инде 4 ел ирешәбез. Бер генә кеше булса да, ниндидер минималь эко-гадәткә өйрәнсә, бу безнең өчен уңыш булачак. Кешеләр бердән файда белән китәләр дип өметләнәм. Это уже будет успех. Я думаю, что люди отсюда уходят в любом случае с пользой. Фестиваль үзгәрешләр кичкенә һәм гади адымнардан башлана дип ышанучыларны берләштерә. Кладовка эко-фестиваленә килүчеләр Путь домой хәйрия фондына да ярдәм итә алды. Ярдәм адреслы да була алайды. Алар аның өчен хайваннарның фотосурәтләрен карап, үзләренә ошаганнарны сайлап алып, аның характерын турында бераз тыңлап, нәкъ менә аңа ризык сатып ала алды. Это очень доброжелательные собаки, которые прямо не укусят, но залижут до смерти, получается. Да? Каждый раз, когда я приезжаю в фонд, и они на прогулке, они просто бегут, и все, ты весь в лапах, да. Если по кошечкам Лолита, это такая мадемуазель, которая у нее характер. Кто-то покупает корм, можно напрямую оказать помощь, да, пройти по QR-коду и самое главное оставить след в этой доброй истории. Ачык остахана белгечләре кунакларга икенчел чималдан үзенчәлекле арт-объект юрты төзергә тәкъдим итте. Мы просили приносить горожан вторсырье в открытые мастерские. И сейчас мы собираем такой объект, который потом переместится в городской парк. Фестиваль экология турында кайгыртуның файдалыгына түгел, кешеләрне идеяләрне һәм игелекле эшләрне берләштерә торган мавыктыргыч та була алуын исбатлады. Вот я могу снять обувь и пойти босиком. Порядок и чистота. Я каждый год сюда прихожу и удивляюсь, что организаторы находят все новое, что-то интересное.
Узган атна азагында Әлмәт яна зур фестиваль мәйданчыгына әйләнде. Урам, парк һәм җәмәгать киңлекләре, музыка, көлү, традицияләр һәм меңләгән кунаклар белән тулды. Татнефть компаниясе оештырган Каракүз этномодерн фестивалендә һәркем күңеленә хуш килгән вакыйганы таба алды. Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында татар телендә юмор фестивале узды. Республиканың төрле почмакларыннан 5 команда татар телендә заманча, үткен һәм көлке итеп шаяра алуын испатларга җыелды. Benim ismim Ruslan, Хамин bugün sizin için bugünkü konsertini alıp baram. Hazır bulsanız, alkışlap takımlarını çağıralım. Toka hazır bulsanız, hazır mısınız? Татар телендә юмор фестивале 2нче ел рәттән үткәрелә. Аның төп максаты татар телен җанлы, актуаль иҗат аша популярлаштыру. Быел иң тапкырлар исеме өчен Казан, Чаллы, Зәй һәм Бойлар сабасы командалары көрәште. Катнашучылар тамашачыларга көнкүреш ситуацияләреннән алып, шау-шулы яңалыкларга кадәр төрле темаларга миниатюрлар тәкъдим итте. Siz миңа әйтегез, Зинхар өчен, сез нигә безнең 3D принтерны үзегезнең кирәклеккә кулланасыз? Ярар инде бит, дача төзедем бит. Дача. Дача. Шушама! И туган тел, и матур тел, әткәм теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Күреп торабыз, без бүген татар яшьләренең ничек татар телендә саф чиста сөйләшүләрен һәм дә әлбәттә юмор осталыкта бүген без бәгене күрәчәкбез. Гози егетләре, безнең берсе акыллы, икенчесе камин. Үзләренең мәзәкләре өчен аерым бер теманы гына сөйләүче командаларның чыгышлары аеруча истә калды. Мәсәлән, Бойлар сабасы коллективы милли көрәш темасына шаяртты һәм һәркемгә якын булган кызыклы гаилә тарихларын сөйләде. Аңлый торган гопниклар. Hey, туктагы! Акчаң бармы? Юк. Менә моңсом, Ивандаштан китәбез. Рәхмәт. Hey, туктагы, акчаң бармы? Әйе. 1000 долларсы. Ничәсе мала? 500. Кайбер ситуацияларны без уйлап та чыгармыйбыз, чөнки тормышыбызда, гомеребездә менә сабан туйларда, ярышларда булган хәлләрдән килеп чыга ул. Анда инде без кайбер мәзәкләрне генә өстибез дә, һәм менә чыгыш шуннан безнең барлыкка килә инде. Безнең сабый өйрәткән иде. Кем? Менә кара. Тегени командасы интернет челтәрендә киң таралган яңалыклар һәм гадәти көндәлектә туа торган вазгыятьләр турында шаяртты. Короче, да, хәбулай шибез. Миңа фатир. Хәсима. Лабубу, әйдә лабубу. Килештекме? Килештек и чё? Әле кеше мине килгәннәр иде. Bizim komanda мәктәптә йөрүче һәм без мәктәптән чыгып киттек тә, барыбер бергәләп менә уйныйбыз. Вот, бүген менә Әлмәткә килдек. Төрле темага инде такты менә ниндидер белмим, яңалыклар булса, шуның турында мәзәкләр язабыз инде менә. Без яшь такым, который вот бер уровеньда уйнар зур такымлар белән. Шуңа күрә, тем более без җыелганбыз, гаилә кебек, шуңа күрә без җиңәбез инде вот. Шулай дип уйлыйбыз. Каракүз фестивале күптән инде музыкаль вакыйга кысаларыннан чыгып, традицияләрне һәм заманча мәдәниятне берләштерүче мәйданчыкка әверелә. Шаяннар һәм тапкырлар клубы ярышын татар телендә үткәрү бу миссиянең мөһим өлеше. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, мондый чаралар туган телне сакларга һәм үстерергә ярдәм итә. Аны яшьләргә аңлаешлы һәм аларга якын булган мәдәниятнең бер өлеше итә. Безнең бүген фестиваль безгә җиңәргә кирәк. Җиңәргә кирәк. Ну, нишләп миңа әйтмәдегез? Бәлки мин дә керәм. Менә мәсәлән, җиңәсегез килсә, пародия күрсәтә аласыз. Мәсәлән, Курт кызамагына пародия күрсәтергә бар. Нигә? Ну, кызык булачак бит. Аның акциясе дә бар, мәзәк.
Татар КВН кайчан үсә? Кайчан балалар татарча сөйләшә башлый? Кызганычка каршы, зур шәһәрләрдә татар теле бетә бара, авылларда, бәләкәй генә шәһәрләрдә анда татарлар күбрәк, татарча сөйләшүчеләр күбрәк. Татарлар гомумән күп алар. Мин еш кына урамнарда йөрим, Чаллыда, Казанда йөрим, анда еш кына татар сүзләрен, татар сөйләшүен ишетеп була. Теге күп дип әйтеп булмый инде әлбәттә. Әз генә дә булса тенденция әйбәт. Нәрсә сөйләдегезме? Минем җыр бар. 1 сентябрь турында. Давай җырла. Директор уңша салды, яңа машина алды, ремонт узды мәктәпләрдә. Батырның атын алды, ертеләр тудалды, мәктәпләрдә мәсәлә үзгәрмәде. Татар телендәге юмор фестиваленең җиңүчеләре булып, Казан дәүләт аграр университетының зыян гына командасы танылды. Күз алдыңызга китерегез, әтисе балаен тормышка өйрәтә. Укы! Эшмә. Укы! Эшмә. Укы! 10 ел узгач. Эшмә. Эшмә! Эшмә. Эшмә! Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Лучи Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.